Hey, сәлем достар. Сезгә топ 5 дип аталган өр-яңа рубрикамны тәкъдим итәм. Әгәр мин география укытучысы булсам, контурлы карталарны ачтык, төсле карандашларны алдык, башлыйбыз дип әйтер идем. Әгәр дә инде гидролог булсам, чыгарылышны су астыннан башлар идем. Тик мин гидролог та, географ та түгел, бары тик кызыксынучан кеше. Шуңа да безнең топ 5 әдәм аңларлык, гади һәм файдалы булачак. Сезнең белән мин Илназ Габидуллин. Йеху, башлыйбыз. Урманнар, таулар, бакчалар, нурга гарык булганнар. Бүгенге бишлек нинди темага булыр дип билесез? Туктагыз әле, мин бит гидролог дигән сүз әйттем. Так. Текстны кем яздан да аңлатма бир әле. Гидролог планетаның су ресурсларын өйрәнүче белгеч. Менә хәзер белдек. Дуслар, димәк бүген сулыклар турында сөйләшәчәкбез. Әдресрәге Татарстанның топ 5 иң зур елгасы турында сүз барыр. Безнең юллар куе үләне карап үтәргә кирәк. Соңгы арада тапка артистлар, аларның җырлары, клиплары эләгә, әни өчен безнең тормышыбыз өчен әһәмиятле башка әйберләр эләкмәсен ди. Шулай бит? Димәк, әфсен, тифсен. Бүгенге чыгарылышка әфсен кирәкми. Акыллы гына бул әле. Килешәм. Әйдәгез. Башлыйбыз. Урманнар, таулар, бакчалар, нурга гарык булганнар. Татарстанда барлыгы 4000-дән артык елга бар. Шуларның 3000-е кичкенә елгалар һәм аларның озынлыклары нибары 10 чакрым. Сүз уңаеннан видео астына комментарийга авылыгыз, шәһәрегез, районыгыз янында урнашкан елгаларның исемен языгыз әле. Сездән 4000 комментарий көтеп калам. Бүгенге бишлеккә иң узын, мул сулы елгалар ләкте. Кызык, үзләренең рейтингын үстерү өчен, әлеге топның алдына эләгү өчен елгалар үзләре нәрсәдә булса эшли алалар микән? Башка әллә нинди сәйрләр килә. Илназ тупта. Җитди бул. Бишлегебезне Зия елгасы ачып җибәрә. Аның гомуми озынлыгы 375 чакрым һәм аның 203 чакрымы Татарстан территориясендә. Ә елганың киңлеге 5 метрдан алып 40 метрга хәтле җитә. Бер ярыннан икенче ярына хәтле дигәнче йөзеп чыгарга була. Җәй көне көннәр әйбәт торса, тикшереп карыйсы булыр әле. Урманнар, таулар, бакчалар, нурга гарык булганнар. 4нче урында Ык елгасы. Татарстанның табигать истәлеге. Ул Башкортстан, Татарстан, Оренбург территорияларында җәелеп ята. Ык елгасы Каманың сул кушылдыгы. Елганың озынлыгы 436 чакрым. Шуның 198 чакрымы безнең республика территориясендә. Бассейнның гомуми мәйданы 14990 квадрат метр. Безнең ишек алдында шундый бассейн булсамы. Урманнар, таулар, бакчалар, нурга гарык булганнар. Өчлекне Нократ елгасы ачып җибәрә. Ул Каманың уң як кушылдыкларыннан иң зурысы. Озынлыгы 1314 км, ә елга бассейны мәйданы 129 квадрат километрдан артып китә. Ого, мәйданы Грециядән әз генә калыша. Уйлап карасам, бу бит инде үзе бер дәүләт кадәр елга дигән сүз. Урманнар, таулар, бакчалар, нурга гарык булганнар. Топ 5лекнең көмеш призеры Шулман, ягъни Кама елгасы. Иделнең сул як кушылдыгы Татарстан буенча 2нче урында тора. Озынлыгы 1805 км, ә бассейн мәйданы 507 000 квадрат километр. Чистайга барганда Шулман елгасына диңгезгә караган кебек карыйсың. Аның иге-чиге күренми. Урманнар, таулар, бакчалар, нурга гарык булганнар. Татарстанның иң зур елгасы Идел. Шол шәшле Идел дияр иде бу өлештә язучылар. Безнең эраның антик авторлары Иделне Ра дип тә атап йөрткәннәр. Урта гасырларда Итил яки Әтил исеме белән дә танылган булган безнең Иделебез. Шуңа багышлап Нурихан Фәттах Итил суы ака турыр тарихи романында язган булган. Идел Россиянең үзәк су артериясе. Ул хәтта Каспий диңгезенә кадәр коя. Елганың озынлыгы 3530 чакрым. Һәм ул бүгенге топ 5лекнең җиңүчесе. Урманнар, таулар, бакчалар, нурга гарык булганнар. Дөньяда да, тормышта да иң кирәкле әйберләрнең берсе ул су. Ул тереклек һәм яшәү чыганагы. Әгәр җир шарының физик картасына күз салсак, елгаларның кан тамырлары сыман үрелеп ятуын күрербез. Әгәр инде гади кеше сыман карасак, безгә бары тик зәңгәр сызыклар гына күренер. Акыллы фикер кай вакыт әнә шулай гади генә әйтелә. Дуслар, әлегә сау булып торыгыз, киләсе топ 5лектә шашканга кадәр. Пока!